الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, qisqacha g'ana bir muhim masalani esga tushirib ketasi keladi. Кайбер кешеләр инде менә сорыйлар, ураза тотайым ди, ялгышып инде онытып ди, ашап эчеп куйдым ди, уразам бозылдымы инде минем ди, каза кыласы буламы ди, нишлим икән дип. Менә шуңа инде әзрәк ачыклык кертәсе килә. Кеше әгәр дә ураза тоткан вакытта ялгышып, онытып инде ашап эчеп куя икән, бу кешенең уразасы бозылмый, аңа ураза тотуны дәвам итәргә кирәк. Һәм аңа каза да кылырга кирәкми. Моңа безнең инде дәлил бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадисендә: "Мен насия ва хуа саимун фаакала ау шариба фальютимма саумаху фаиннама ат'амаху Аллаһу ва сақах." Кемдә кем ураза вакытында, ураза тоткан вакытта ди, ашап эчеп куя икән ди, ул уразасын дәвам итсен ди, дөреслектә ди, Аллаһ Тәгалә аны ашатты һәм эчертте ди. Бу дәлил булып тора. Кеше ялгышып, онытып ашап эчеп куйды икән, ул уразасын инде дәвам итәргә тиеш. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әмер итә, ул уразасын дәвам итсен ди. Яки аны Аллаһ Тәгалә ашатты, эчертте ди инде. Күрәмнә, бу безнең уразабызны бозмый, һәм уразаны тотуны дәвам итәргә кирәк. Һәм аның өчен каза да кыласы булмый. Әгәр дә инде ашаган, эчкән вакытта безнең искә төшә икән, бу вакытта ярар каптым инде дип йотып куярга кирәкми. Ярар авызымда инде су, йотып куйым инде дип эчеп бетерергә кирәкми, кире чыгарга кирәк. Авызда булганны, сунымы ул, ризыкмы ул, без аны кире чыгарып, авызны чайкап куярга тиешбез. Әйдә ярый инде дип йотырга тиеш түгелбез. Бу ярамый инде. Ашап бетергәч инде искә төште икән, бу аттан борчылырга кирәкми, уразаны дәвам итәргә кирәк инде. Шуңа күрә бу бик мөһим мәсьәлә. Кайбер кешеләр инде белеп бетермиләр, каты борчуга төшәләр инде, һәм уразасын боздым инде, яра каза кыласы була инде дип, авызын ачып яңадан ашый башлыйлар. Бу хата, бу дөрес гамәл түгел. Шуңа күрә без ялгыштык икән инде, без уразаны дәвам итик. Шушы хадискә нигезләдем инде, безнең уразабыз дөрес була. Шуңа күрә бу мәсьәләгә инде игътибарлы булыйк инде. Әле без тагында инде төгәлрәк, тагында инде төплерәк итеп, нәрсә уразаны боза, нәрсә аны бозмый, алар турында инде сөйләшеп китербез. Ләкин инде менә бу бик мөһим булгач, кайбер кешеләр белеп бетермәгәч инде кыскача гына шушыны искә төшереп китәсе килде. Аллаһ Тәгалә безгә инде камил, ул риза булган уразалар тотып чыгарга язсын, һәм инде шушы мөбарәк айдан инде гөнаһларыбыздан ярлыкланып, гафу ителеп инде күбрәк изгелекләр кылып чыгарга насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.